Илеш районының Тұрашы ауылында туып үскен. Хәзерге вакытта Сибир тарафларының Нижневартовск шәһәрендә матур итеп яшәп хезмәт салучы. Кадерле, сөекле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтием, Индус Әбелханип улы Галимовны ихлас йөрәктән алтын көзләр алып килгән 60 яшьлек матур юбилей белән кайнар котлыйбыз. Аяз күк йөзе, ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шексез шатлыклар телибез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шексез. Синең кебек михербанлы, саф күңелле, зирәк кешеләр бик сирәктер. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Безнең сөекле әтиебез 4 балалы гаиләдә, 3нче төпчек малай булып дөньяга килә. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында Гафури районының иң шибәр, иң уңган кызы Гөлминаз Вилдан кызы белән танышып, 1988 елда гаилә корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп без 2 балалары дөньяга килгәнбез. Әти-әниебез безне җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, укытып, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Аллага шөкер, бүген икебез дә гаиләле, икебез дә уңышлы эшләп йөрибез. Әтиебез безнең бик тыңгысыз кеше, юл ремонт төзелеш идарәсендә бульдозер машинист булып эшли. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле кеше ул. Ә безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң яраткан, иң ягымлы әти, карт әти, тормыш иптәше ул. Җыр-моңга да гашыйк кеше ул. Гармонда да издереп уйный. Әниебез белән бергәләп моңлы итеп җырлый да. Рәхмәт сезгә, әти-әниебез. Бүген дә безне ярдәмнәрегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Безнең өчен üzülеп, җан атып яшәгәнегез өчен. Агымдагы ел безнең гаилә өчен вакыйгаларга бик бай булды. Яз айында сөекле әниебез дә үзенең юбилеен билгеләп үтте. Шул уңайдан якын кешебезне гомер бәйрәме белән тәбрик итеп, аңа бары тик изге теләкләр юллыйбыз. Әтиебез белән тигез гомер итеп, балаларының, оныгының шатлык куанычларына төренеп, тормышның һәр мизгеленең кадерен белеп, сәламәтлек, бәхет, шатлыкларга күмелеп яшәүебезне телибез. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтием, 60 яшьлек юбилең белән тагын бер тапкыр тәбриклибез һәм теләкләребезне шигъри юллар ашада дәвам итәбез. Син булганга без дә бик бәхетле. Синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетледер. Сиңа озын-озак гомер телибез. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта, безнең өчен янып яшисең син. Куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың. Тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез. Изге заттай итеп күрәбез. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлминаз, кызың Регина, улың Эдик, кияүң Вадим, киленең Лияна һәм аныгың Аделина. Хөрмәтле юбилярыбыз Индус Әбелханип улы Галимов, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Һәр яңа көн уңышларга таба дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз һәм музыкаль бүләгебезне тапшырабыз.
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз